Мәгариф оешмалары җитәкчеләренең чираттагы киңәшмәсе мәгариф системасының актуаль мәсьәләләре дигән темага узды. Ул 6нчы мәктәптә район башлыгы Разиф Кәримов катнашында үтте. Разиф Кәримов сыйфатлы белем, аеруча туган телләр өйрәнү мәсьәләсен күтәрде. Считаю, что мы недостаточно работали в этом направлении. Бу юнәлештә җитәрлек эшлибез дип санамыйм. Бу уңайдан татар гимназиясе локомотив булсын дип күпме чакырдым. Минем инициатива белән 18 укучысы булуга карамастан Гулькин авылында Чуаш мәктәбендә саклап калынды. Әлеге юнәлештәге эшчәнлекне күзәтеп, карап, анализлап торабыз ди Разиф Кәримов. Семинар темасы буенча төп доклад белән мәгариф идарәсе башлыгы Эрнест Сәфәргалиев чыкты. Укучыларның республика күләм фән олимпиадалары тәмамланды. Гомуми нәтиҗәләр буенча укучылар тарафыннан 59 урын алуга ирешелде ди Эрнест Сәфәргалиев. Семинарда бердәм дәүләт имтиханнарына әзерлек кызыл җеп булып барды. 6нчы мәктәп районда бердәм дәүләт имтиханы үткәрүнең бер пункты булып тора. Гомуми белем бирү учреждениесенең педагогик коллективларына, үз эшчәнлекләренә югак ясарга, укучыларның белемнәрен һәм осталыкларын тирәнтен тикшерергә, аерым фәннәрне укытуда уңышлар һәм кимчелекләрне күрергә, мәктәпнең барлык уку тәрбия эшендәге казанышлар һәм җитешсезлекләрне ачыкларга мөмкинлек бирә. Алар укытучыларның һәм укучыларның җаваплылыгын арттыруга ярдәм итә. Киңәшмәдә бердәм дәүләт имтиханнарын уңышлы тапшыруга әзерләү юллары буенча эш тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Утырыш ел укытучысы һөнәри бәйгесендә катнашу нәтиҗәләре буенча бүләкләү тантанасы белән тәмамланды.